Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 9 июнь дүшәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр www.trtdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinla кушымтасыннан Вот Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче чиреге программасы белән Төрки дөньяның йолдызлары язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Корбан бәйрәменең 3нче көнендә Газзада Израильнең һава һөҗүмнәрендә ким дигәндә 36 фәлестинлинең гомере өзелде. Корбаннарның күбесен балалар тәшкил итә. Бәйрәм шатлыгын кайгыга әйләндергән һөҗүмнәр Газза сызыгында кан кыюлуга һәм җимерелүгә китерде. Җәбәлиядә фәлестинлиләрнең йортлары һәм сыену урыннары, Хан Юнуста чатырлар, Рафахта ярдәм үзәкләре җимерелде. Бу бәйрәм 2023 елның октябрендә башланган һәм бүгенге көнгә кадәр якынча 54900 кешенең гомерен өзгән, ачлык тудырган һәм Газзаны яши алмаслык хәлгә китергән сугыш шартларында төбәк халкының 4нче бәйрәме. Якшәмбе төнендә Израиль кешеләре халыкара суларда Газзага гуманитар ярдәм илтүче Метлин исемле кимәне конфискацияләп, араларында француз-фәлестинле Авропа парламенты әгъзасы Рима Хасан да булган 12 кешене кулга алды. Оештыручылар белдергәнчә, операция барышында пилотсыз очу аппаратлары кимәгә ак сыйыклык сипте, аннан соң элемтә өзелде. Берләшкән Милләтләр оешмасы вәкаләтлесе Франческа Албанис кимәнең законлы гуманитар миссиядә булуын раслады. Израиль тышкы эшләр министрлыгы исә кимәнең Израильгә юнәлтелүен һәм юлчыларның депортацияләнәчәген җиткерде. Беренче көнне Сицилиядән киткән бәйсезлек флоты коалициясе кимәдә Газза халкы өчен бәбиләр ризыгы, дөге, балалар һәм хатын-кызлар өчен гигиена әйберләре, су чистарту комплектлары, медицина материаллары, култык таяклары һәм балалар протезлары булуын белдерде. Малайзияның төньягында Таиланд шигиянында Султан Идрис Мәгариф университеты студентларын алып барган автобус белән микроавтобус бәрелешү нәтиҗәсендә кимендә 15 кеше һәлак булган, 31 кеше яраланган. Афәтләр белән идарә итү бүлеге белдергәнчә, бәрелештән соң автобус капланган һәм кайбер юлчылар эштә кысылып калган. Малайзия дөньяда транспорт казалары иң күп булган илләрдән берсе санала. The Star газеты март аенда чыккан язмасында илдә һәр 2 сәгатьтә бер кешенең юл һәлакәтендә гомерен югалтуын җиткергән иде. Колумбия сенаторы һәм киләчәктә ил башы сайлавында катнашуы көтелгән Мигель Уриbe Турбай Боготада үзе катнашкан сәяси митинг барышында кораллы һөҗүмгә дучар булды һәм авыр яраланды. Аңа ашыгыч рәвештә баш мие операциясе ясалды. 39 яшьлек сенатор хәзер авыр хәлдә реанимациядә ята. Элекке ил башлары һәм сәясәтчеләр Урибега яклау белдерде. Рәсми органнар тикшерү башлатты. Һөҗүмдә тагын 2 кеше яраланды. Ил башы Густаво Петро вакыйга белән бәйле ачык һәм гадел тикшерү вәгъдә итте һәм чит илләргә сәфәрен туктатып илгә кайтты. Вакыйга илдә киң яңгыраш тапты. АКШ ил башы Дональд Трамп мөхаҗирләргә карата баскыннарга каршы протестларның контрольдән чыгуыннан соң Лос-Анджелеста тәртип урнаштыру өчен сүз бирде. Вазифа башкаручы кешеләр протестчыларга күздән яшь чыгаручы газ кулланды. Калифорния губернаторы Гавин Ньюсомның каршы чыгуына карамастан, Ак йорт Милли гвардия гаскәрләрен федерализацияләү өчен титул 10 вәкаләтен кулланды. Трамп тагын киң кылачлы гаскәр урнаштыруның да көн тәртибендә булуын белдерде. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Русия Украинаға һөҗүм иткәннән соң Польшаның реактив очкычлары һавага күтәрелде. Варшава операция командирлыгы дүшәмбе көнне социаль челтәр аша ясаган белдерүдә Русия Федерациясе тарафыннан Украина җирләренә көчле һава һөҗүмнәре сәбәпле Польша һәм аның берлектәш очкычлары иртә белән Польша һава киңлегендә эшли башлады дип хәбәр итте. Ревне шәһәре мэры Александр Третьяк әйтүенчә, Русия кешеләре төнлә фронт сызыгын узып, Украинаның көнбатышына дистәләгән дрон һәм ракеталар белән һөҗүм иткән. Бу һөҗүмне төбәккә иң зур һөҗүм дип бәяләгән. Русия соңгы вакытта Украинага
вакытта һөҗүмнәрен көчәйтеп җибәрде һәм бу Икенче бөтен дөнья сугышыннан соң Европадагы иң зур бәрелешне туктату өчен яңартылган дипломатик тырышлыклардан соң утны туктату өметләрен киметте. 2024 елның март айында НАТО агзасы булган Польша үз һава киңлегенең Русиянең канатлы ракетасы тарафыннан бозылуын белдерде һәм бу хакта Мәскәүдән аңлатма таләп итте. Шуңа охшаш вакыйга 2023 елның декабрендә дә булган иде. Ул вакытта Русия ракетасы Украинага кайтып киткәнче берничә минут дәвамында Польша һава киңлеген бозды. Владимир Путин Русияның диңгез көчен яңадан торгызуга юнәлтелгән яңа диңгез стратегиясын раслады. Илбаш ярдәмчесе Николай Патрушев дүшәмбе көнне басылып чыккан интервьюсында Русия дәүләт башлыгы Владимир Путинның илнең дөнья күләмендә иң көчле диңгез көчләреннән берсе буларак урынын тулысынча яңадан торгызу максатында яңа диңгез стратегиясын раславын җиткерде. Русия хәзерге вакытта Кытай һәм АКШтан соң дөньяда 3нче иң көчле флотка ия булса да, Украина белән сугышта диңгез көчләре берничә зур югалту кичерде. Совет чорында Русияның төньягындагы Санкт-Петербург каласында Путин белән бергә эшләгән элекке КГБ офицеры булган Патрушев 2050 елга кадәр Русия флотын үстерү стратегиясе исемле яңа стратегиянең май ахырында Путин тарафыннан раслануын әйтте. Аргументы и факты газетына әңгәмәсендә Патрушев Русияның дөньяның иң зур диңгез көчләреннән берсе буларак урыны торган сайынлыгы бара дип белдерде. Патрушев стратегия турында җентекләп әйтмәсә дә, Русия саклану һәм иминлек чыгымнарын милли тулаем табыш белән нисбәттә салкын сугыш дәрәҗәсенә күтәрде. АКШ саклану министрлыгының 2021 елгы хисабында Кытайның дөнья күләмендә иң зур флотка ия булуы һәм Пекинның сугыш көченең 2030 елга кадәр 460 кемәгә җитүе көтелә дип әйтелде. Ачык чыганакларга караганда Русияның 14 атом төш энергиясе белән эшләүче баллистик ракета суасты кемәсе булу белән бергә 79 суасты кемәсе, 222 сугыш кемәсе бар. Русияның төп флоты Баренц диңгезендә урнашкан Североморск шәһәрендәге Төньяк флоты санала. Кыргызстанның икенче зур шәһәре булган Ошта рәсми затлар Урта Азиядагы иң бийек Владимир Ленин һәйкәлен алганнар. 23 метр бийеклектәге бу һәйкәл Кыргызстан Советлар Берлегенең бер өлеше булганда 1975 елда салынган була. Шимбә көнне уртаклашылган фоторәсемнәрдә һәйкәлне кран белән алуларын күреп була. Бу һәйкәлне алу җәмгыятьнең игътибарын артык җәлеп итмичә тормышка ашырыла. Ош рәсми затлары бу адымны шәһәрне матурайту эшләреннән берсе дип атый. Рәсми затлар шулай ук Санкт-Петербург һәм Белградта да Ленин һәйкәлләрен алып ташлануын яисә башка урыннарга күчерелүен белдерде һәм бу мәсьәләне сәясәткә бәйләмәү зарурлыгын җиткерде. Һәйкәл урынына байрак куелачак. Бишкәктә моннан алда алынган һәйкәл урынына да байрак эленгән иде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы тулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Мең еллыкның беренче ширеге. Салкын сугыш тәмамланганнан һәм Советлар Берлеге таркалганнан соң халыкара көч балансының АКШ җитәкчелегендә бер кытыплы дөньяга әверелүенә җавап буларак 1996 елда Кытай Халык Җөмһүрияте белән Русия әйдәп баручанлыгында Шанхай бишлеге исемле яңа халыкара хезмәттәшлек оешмасы төзелде. Казакстан, Кыргызстан һәм Таҗикстан катнашында төзелгән оешма 2001 елның 15 июнендә Үзбәкстанда кушылгач, Шанхай хезмәттәшлек оешмасы исемен алды. Оешманы төзүдә аеруча Кытайның актив роле игътибарны җәлеп итте. Пекин идарәсе үз тирәсендәге илләр белән сәяси һәм икътисади хезмәттәшлекне үстерүне, Вашингтон тәэсире астындагы якын көнчыгыш илләренә энергия бәйлелеген дә киметүне максат итеп куя иде. 2017 елның 9 июнендә Астана саммитында Һиндстан һәм Пакистанның оешмага кушылуы белән әгъза саны 8-ге, 2021 елда Иран тулы әгъза итеп кабул ителгәч 9-га җитте. Әфганистан, Монголия һәм Беларус күзәтүче әгъза булган Шанхай хезмәттәшлек оешмасы араларында Төркия һәм Азәрбайҗанда булган 6 ил белән диалог партнерлыгы урнаштырды.
2018 елның 12 июнендә дөньяда тарихи вакыйга булды. АКШ елбашы Дональд Трамп белән Төньяк Корея лидеры Ким Чен Ын Сингапурда лидерлар саммитында очрашты. Сингапур саммиты 1953 елда утны туктату килешүе белән тәмамланган, ләкин тынычлык килешүенә кул куймаган Корея сугышыннан соң дәүләт башлыклары дәрәҗәсендәге беренче рәсми очрашу булды. Трамп белән Ким Төньяк Кореяның атом төш коралы җитештерү эшчәнлекләрен туктату һәм сугышта һәлак булган американ гаскәрләренең гәүдә өлешләрен тапшыруны, АКШ исә Көньяк Кореяга хәрби ярдәмне киметү һәм Төньяк Кореяга санкцияларны йомшарту турында килеште. Ике лидер 2019 елда Вьетнамда тагын очрашты, ләкин бу саммит килешүсез тәмамланды. Кешелекнең галәмдә тормыш эзләве 2003 елда 2 эзләү күзәтү аппаратының Марска җибәрелүе белән зур тизлеккә иреште. 2003 елның 10 июнендә Spirit Марска җибәрелгәннән соң 28 көн үткәч, аның Opportunity исемле игезәге дә Марска юл тотты. Ике аппарат та Марска тиз арада барып җиттеләр һәм тикшерүләргә керештеләр. Spirit тәгәрмәчләре комга батканчы Марс өслегендә 773 чакрым юл үтте, вазифа вакыты 6 елдан артты. Opportunity исә 2018 елның 10 июненә кадәр 2806 километр юл үтеп рекорд куйды. Марс өслегеннән җибәрелгән фоторәсемнәр туфрак һәм минерал анализлары белән кызыл планета турында күп яңа мәгълүматка ирешкән Spirit һәм Opportunity НАСА тарихында Марс программасының иң уңышлы тикшерү аппаратлары буларак тарихка керделәр. Яңа гасырның беренче ширегендә футболда зур яңалык булды. Африка кыйтгасында беренче тапкыр FIFA Дөнья Кубогы матчлары үткәрелде. 2010 елның 11 июнендә Көньяк Африкада 10 стадионда булган Дөнья Кубогының ачылыш матчында Көньяк Африка белән Мексика очрашты. 19 FIFA Дөнья Кубогын исә 11 июльдә үткән финал матчында Нидерландны 1-0 исәбе белән җиңгән Испания яулады. Италиянең соңгы елларда иң күп бәхәсләр тудырган премьер-министры Сильвио Берлускони 2023 елның 12 июнендә 87 яшендә вафат булды. Медиа һәм спорт клубы хуҗасы буларак танылган Берлускони 1994-1995, 2001-2006 һәм 2008-2011 елларда 3 төрле хөкүмәттә премьер-министр вазифасын башкарды. Үлгәндә ул якынча 6 миллиард 800 миллион долларлык байлыгы белән Италиянең 3нче иң бай кешесе иде. Төрки әдәбиятының танылган шәхесе кыргыз язучысы Шыңгыз Айтматов 2008 елның 10 июнендә 80 яшендә вафат булды. 20дән артык әсәре төрле телләргә тәрҗемә ителгән Айтматовны Төркиядә кино төшерелгән һәм төп рольләрдә Түркан Шурай белән Кадир Инаныр уйнаган Гүзәлем Әсәл исемле әсәре аша яхшы беләләр. Мең еллыкның беренче ширеге. Төрки дөньяның йолдызлары.
Төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тизмәбезнең чираттагы чыгарылышында төрек суфыйчылыгының әйдәп баручыларыннан берсе Пир Мәхмәт Хаяти турында сүз барачак. Язманы халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Догаш Ипәк әзерләде. Пир Мәхмәт Хаяти хәзрәтләре Румелидә рухи изләрен калдырган әһәмиятле суфый лидер. Ул Урта Азияның борынгы гыйлем үзәге Бохарада дөньяга килә. Белем алуын шунда башлый һәм Әдирнәдә дәвам итә. Шундан соң ул чордагы мөһим төрки мәдәни үзәкләрнең берсе Серигә юл тота. Анда хәлвәти шәйхе Пир Хөсәен әфәнде кул астында рухи белем алуын төгәлли һәм дипломын ала. Шулай итеп хәлвәти тарикатына караучы төрек дәрвише буларак юлга чыга. Пир Мәхмәт Хаятиның середән соң беренче тукталышы Македониядагы Кырчова шәһәре була. Биредә узак тормый, ләкин халык күңелен яуларга өлгерә. Шуннан соң Охрига барып урнаша. Төньяк Македония чикләре эчендәге тарихи шәһәрдә бүген Тәккә мәчете дип тә искә алынучы Зәйнәл Абидин Паша мәчете янында үзенең дәргахын ачып җибәрә. Әлеге урын Хәлвәти Хаятия Тәккәсе дип атала. Ул Охрида ачылган тәүге Хәлвәти дәргахы һәм бүгенгә кадәр зур әһәмияткә ия. Төрек дәрвишләренең толерантлыгы белән кушылган ислам тәгълиматлары аркасында Балканнарда төрле диннәр бергә яши ала торган атмосфера барлыкка килә. Пир Хаяти хәзрәтләре дә бу мөхиттә Урта Азиядан китергән белемнәрен Балкан җирләрендә җәелдерә, зикер, киңәш, хезмәт һәм аралашу аша Тәккә мәдәниятен киң халык массаларына җиткерә. Аның изе буенча җитешкән халифәләр бары Охрида гына түгел, Кырчова, Струга, Скопье, монастырда үз үзәкләрен кора. Пир Мәхмәт Хаятиның бер вакыт тәүге тукталышы булган Кырчовада Исхак бәй мәчетендә халыктан читләшеп ялгыз яшәве, анда Әхмәт әфәнде белән танышуы һәм аның хоплавы белән соңыннан мәчетнең хәлвәти ысулы белән эшләүче Хаяти баба дәргахына әверелүе турында риваятлар бар. Хаяти хәзрәтләре төрбәсенең янында урнашкан Тәккә нәселләр буе бик күп халифә җитештерә. Төрек империясыннан соңгы чорда да Балканнарда суфыйчылыкның сүнүенә юл куймаган бу үзәк бүген Төньяк Македония территориясендә төрки ислам мирасының җанлы шаһиты буларак яшәвен дәвам итә. Пир Мәхмәт Хаяти хәзрәтләре гади киенүе һәм тыйнак яшәү рәвеше белән Мәләми фәлсәфә мәктәбен хәтерләтә. Ул суфыйчылыкта сине халык түгел, хак ошатсын принцибын яклаучылар өчен үрнәк була. Икенче яктан, төрек суфыйчылык традицияләре буенча Әхл әл-Бәйт мәхәббәтен һәм толерантлыкны үз девизы итеп кабул итә. Шулай итеп, Пир Мәхмәт Хаяти төрле төркемнәрнең хөрмәтенә лаек була. Аның дәргахында яңгыраган фикерләр һәм зикерләр нигезендә Аллаһка мәхәббәт уята. Македониядагы бик күп төрбәләр белән бергә аныкы да бүген төрле дин төркемнәренең зиярат урыны. Ул күңелләргә бердәмлек һәм кардәшлек юлламасы җиткерә. Балканнарда гасырлар буе татулыкта яшәгән мөселман җәмгыятьләре нәкъ шундый кыйммәтләр тирәсендә берләшә. Пир Мәхмәт Хаяти хәзрәтләренең мирасы да милли хәтердә берләштерүче роль уйный. Ул калдырган толерантлык һәм зирәклек мирасы бүген Анадолуда да, Балканнарда да күңелләрне бер-берсенә бәйләүче яшерен җеп сыман. Аның төрбәсенең тынлыгында дуга кылучы кешеләр чынлыкта 100 еллар элек килгән рухи сулыш белән очраша. Пир Мәхмәт Хаяти хәзрәтләре төрки ислам суфыйчылыгының Балканнардагы гөл бакчасында аткан сирәк чәчәк булып күңелләрдә яшәвен дәвам итә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, игътибарыгызга халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Догаш Ипәк әзерләгән язманы тәкъдим иттек. Бүгенге чыгарылышта төрек суфыйчылыгының әйдәп баручыларыннан берсе Пир Мәхмәт Хаяти турында сөйләдек. Төрки дөньяның йолдызлары.
Мактарам таңышар. Түркия авазы радиосының татар түрендәге тапшылары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Түркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска тулкынның 17615 кГц эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Түркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.